Әлхамдулиллах җәмәгать, без көтеп алган зур нигъмәтләр, бәрәкәтләр белән килгән Рамазан айының да инде икенче җомгасына без ирештек. Әле кергән идек кенә, инде яртысын инде үттек дияргә була. Һәм шулай калган көннәре дә, инде калган атналары да шулай ук җәмәгать бик тиз үтеп китәчәк. Бик тиз үтеп китәчәк җәмәгать. Атна сайын йөри торган җомганы 5 вакыт намазга әйләндерү өчен, Коръән укый башларга дигән теләкне тормышка ашырырга, Коръәнне тулысынча укып чыгыйм әле дигән хыялны, уразаның бер көнен калдырмыйча тутыйм әле, төнге намазларның бер көнен дә калдырмыйча мәчеттә җәмәгать белән торгызыйм әле, иртәнге намазларга йөри башлыйм әле, шул сүрәне ятлый башлыйм әле, намаз тәртипләрен өйрәнә башлыйм әле, зәкатны чыгарып, малымны чистартыйм әле, шул хәерле төзелешкә үземнең өлешемне кертим әле, өзелгән туганлык җепләрен ялгыйм әле, уйлап йөргән яулыкны Аллаһ ризалыгы өчен кием әле, шул гынахка нукта куеп тыелыйм әле, хәрәм малның керүеннән туктыйм әле, һәм күпме генә җыелган булса да гынахлардан тәүбә итим әле дигән теләкләребез өчен шушы айдан да яхшырак вакыт та, форсат та, мөмкинлек тә җәмәгать булмаячак. Бу иң хәерле вакыт. Кем эштән шушы адымнарның берсен генә уйлап йөри җәмәгать, бу адымны ясарга кирәк. Бу адымның вакыты җитте. Һәм аның ахыры хәерле булачагына берегезнең дә шиге булмасын. Берегезнең дә шиге булмасын, чөнки бу иң хәерле вакыт. Шушы Рамазан айында ясаган бер адым, нәкъ менә шушы иң хәерле айда ясаган шушы бер адым җәмәгать сезнең өчен җәһәннәм ишеген мәңгелегә ябуга, җәннәт ишекләрен ябылмаслык итеп ачылуга, шушы көнгә хәтлек булган бүтән гынахларыгызны ярлыкауга җәмәгать бер сәбәп булырга мөмкин. Һәм бу мөмкинлекне җәмәгать Раббыбыз нәкъ менә шушы айда бирде. Бу мөмкинлекне Раббыбыз нәкъ менә шушы Рамазан айында безгә бирде. Шушы алда санап кителгән теләкләргә без әле өстәргә тиешбез җәһәннәмнән котылуны. Җәһәннәмнән котылуны. Бу айны мөмкин кадәр кулланырга тиешбез бу уттан котылу өчен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям җомга намазында минбәргә күтәрелгән вакытта һәр баскычка баскан сайын әмин диде. Әлбәттә, сахабалар моңарчы моның турында ишетмәгән, күрмәгән, мондый адымны күрмәгән һәм мондый адымны ишетмәгән сахабалар сорадылар: "Я Расулаллах, ни өчен син һәр баскычка баскан сайын әмин дидең?" диде. Менә безнең дә баскыч, менә монда 3 баскыч. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям һәр бер баскычка баскан сайын әмин диде һәм күтәрелде. Һәм ул инде сахабаларга аңлатып, соңрак минем яныма килде диде Җибраил алейһиссалам. Минем яныма Җибраил алейһиссалам килде һәм 3 тапкыр дуга кылды диде һәм мин өчесенә дә әмин дип җавап кайтардым диде. 3 дугага да мин әмин дип җавап кайтардым диде. Уйлап карагыз җәмәгать. Фәрештәләр арасында иң хәерле булган фәрештә, иң бөек булган, иң хәерле булган фәрештә килеп дуга кыла. Һәм бер шиксез, беребезнең дә шиге юк. Кешеләр арасында иң хәерле булган кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шул дугага әмин дип җавап кайтара. Бу дугаларның Аллаһ Тәгалә тарафыннан кабул ителүенең сез дәрәҗәсен карагыз. Иң хәерле фәрештә дуга кыла, иң хәерле кеше Пәйгамбәрбез инде әмин дип җавап кайтара. Берәү ди,
Peygamber ismin işitip de ona salavat selam iriştirmese, sallallahu aleyhi ve sellem deyip aytmasa, cevap kaytarmasa, kıyamet gününde şul kişiye ukiniş bulsun deyip. Cibrail aleyhisselam. Peygamberimiz emin deyip cevap kaytarır. İkinci baskışka baskıştın birevdi eti enisinin kartlığın kurip de alarga iyilik kursetmese, kıyamet gününde şul kişiye ukiniş bulsun dedi. Cibrail aleyhisselam. Peygamberimiz emin deyip cevap kaytardı. Hem aktığı birevdi Ramazan ayın tutup da Ramazan ayı kilip de şul ayda Allah'ın yarlıkavın ala almasa, günahlarından arına almasa şul ayda kıyamet gününde ona şul kişiye ukiniş bulsun dedi. Ramazan ayın tutup da şul ayda özünün günahlarından yarlıkav almasa Allah Teala tarafından ul kişiye ukiniş bulsun dedi kıyamet gününde. Cibrail aleyhisselam hem Peygamberimiz emin dedi. Cemaat, uylap qarasak, özümüzün, gamellerimizni hem turmuşumuzni Ramazan'a qarata, bu duaga to'g'ri kelmaymiz mikan? Ramazan ayın tutup da şul ayını kullanıp qala almaymiz ekan, Allah'ın yarlıkavın alu için, günahlarımızı sürtü için eğer bu ayını ötkeremiz iken vayımsızlık bilen беспечность деп айталар. Беспечностью если проведем, bu ayını cemaat biz şu duaga to'g'ri kelgan bo'lamiz. Hem to'g'ri kelsak 100% bu adil. Eğer de to'g'ri kelamiz iken 100% bu adil dua bizning uchun. Çünkü bu dünyada eğer mümkünlük tutsa maksimal rəvişdə birer nersege erişirge biz onu қолдан ışkındırmayız. Aşıla iken dünya bizning için mina bu da jite deyip qaysı bizning pремияның yarısını keri kirtip bergeni var предприятие var. Jite mina deyip. Jite mina deyip qaysı biz keri kirtip bergeni var bergen pремияны. Bizge yurtlar kerek yaxşıрақ. Bizge atlar kerek yaxşıрақ. Biz xatınlarını da sayılıyız, irlerini de sayılıyız yaxşırağın. Çünkü bizning nefis bu dünyaya qarata yaxşı işli. Bizge kerek все по максимуму. Bu nersege uğrayla alabız, biz onu alabız. Amında Rabbimiz cennet ışıklarını açıp koydu. Uraza tutunu jingletti çünkü bir ay Ramazanda uraza tutu bilen bir ay başka ayda uraza tutunu cemaat çağıştırıp bulmuyor. Siz onu özünüz de bilesiz. Lakin selamet bulgan kilişte kimdir kaldıra? 100% selamet bulgan kilişte kimdir kaldıra? Kimdir ayta ol ali ezir tügildi. Elbette bu boş söz. Nindi ezirlik? Ezir bulu için nersedir işlerge tiyir. Eğer de bir nerse işlemegen kiliş, ol aytayken ezir tügildi. Bu boş söz. Ol Ramazan ayında özünün nefisine karşı kili alma. Ol özünün nefisin tuta almay Ramazan ayında mınısı dürüst. Kişki namazlarını cemaat bilen okusağız, imam turup ketkenşi, iman bilen hem savapka ümit etip dedi, mıngarşı bulgan günahlarınız yarlıkanır dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz şunu bile turup da 8 rag'atdan so'ng damoy. Nindi iş kelip çığa bizning cemaat cennetten üstünürek. Nindi iş kelip çıktı bizning anda uyda cennetten üstünürek bulgan. Günahlarını yarlıkavdan üstünürek bulgan nerse kelip çığa bizning. Biz her vakit özümüzge cemaat koyabız prioritetler. Nerse bizning üçün üstünürek. Bula yolda, seferde bulgan vakitte nindidir bik ağır yaki kızı iş kelip çıkan vakitte lakin Ramazan boyu, atna boyu eğer de biz turup kitemiz iken 8 rakaattan so'ng
Әгәр дә без карыйбыз икән Рамазанга, гыйбадәткә, Аллаһ белән мөнәсәбәткә, менә мондый безгә җитә монысы да дигән караш белән, әйдәгез аны дөньяга да күчерик. Дөньяда да җитсен. Әгәр дә гыйбадәткә, гөнаһлардан арынуга, Аллаһ Тәгалә ачкан ишекләргә карата шундый безнең мөгамәләт икән, гаделлек булсын өчен әйдәгез дөньяга да шуны күчерәбез. Дөньяда да җитсен безгә. Аллаһ Тәгалә җиңел әйткән. 8 рәкъгатьтә ярый. Өйдә дә укырга ярый. Ләкин Аллаһ Тәгалә ачкан, мөмкинлек биргән җәмәгать белән мәчеткә килеп, имам турып киткәнче күбрәк савап, күбрәк гөнаһлардан ярлыклау алуны, ләкин юк, безгә җитә. Нәрсәгә авырлык тудырырга? Аллаһ Тәгалә җиңел әйткән бит. Җиңел әйткән ул аны авыр булган кешеләр өчен. Кемгә чынлыкта да авыр, ләкин топ таза егет өчен 8 рәкъгатьтән соң китеп кофе эчеп утыру өчен җиңел әйтмәгән ул аны. Шушы Рамазанның җәмәгать асыл мәгънәсен аңларга кирәк. Ни өчен Аллаһ Тәгалә бирде безгә аны? Ни өчен бүләк итеп бирде, зур нигъмәт итеп бирде, зур бәрәкәт итеп бирде, безгә аны аңларга кирәк. Һәм Аллаһ Раббыбыз биргән шушы һәрбер инструментны Рамазан аенда, булсын бу садака, булсын бу ураза тоту, булсын бу ифтарлар, булсын бу җәмәгать белән кичке намазлар, булсын бу иртәнге намаз, булсын бу хәерле гамәлләр. Нинди ишекләр ачты Аллаһ Тәгалә безгә, бөтенесендә без 100% булдыра алганча кулланырга тиеш. Җибраил галәйһиссәламның теге дугасына туры килмәс өчен. Чөнки әгәр дә без киләбез, бәрабер киләбез мәчеткә, бәрабер 8-не укыйбыз, көтеп тор бераз. Тырыш, күрсәт тырышлыгыңны, Аллаһ ризалыгы өчен иман белән син савапка өмет итеп, я Раббым, мин җәһәннәм утыннан котылам менә шушы гыйбадәтем белән дип, иншаалла ирешерсең. Әгәр дә күңелебез белән аңлыйбыз икән, менә буларның, бу гамәлләрнең, һәрбер гыйбадәтебезнең, чөнки менә Рамазан бетә, кичке намазда аның хәтле кеше булмый. Рамазан бетүгә килегез кичке намазга, карагыз мәчетләрдә. Булай да җиңел әйтте Аллаһ Тәгалә, сез бәрабер киләсез. Бәрабер киләсез. Көтеп торыгыз, түзегез, сабыр итегез. Аллаһ ризалыгы өчен. Инде Аллаһ Тәгалә шуның белән инде дәрәҗәләрне күтәрер. Ураза тотучының диде, Аллаһ Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтте, 2 шатлыгы бар диде. Ураза тотучының 2 шатлыгы бар, әлбәттә сез беләсез, берсе авыз ачканда. Берсе авыз ачканда, икенчесе кыямәт көнендә гөнаһларның юклыгын күргән хәлдә, Аллаһ Тәгалә белән күрешкәчтен диде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә күңелләребездә булган иманны да ныгытып, тәкъвалыкларыбызны да арттырып, урамдамы без, өйдәме без, эштәме без, мәчеттәме без, дөньядамы без, ахирәттәме без, мөселман булып калырга Аллаһ Раббыбыз һәр кайсыбызга да насыйп итсә иде. Шул ныклы иманыбыз белән, тәкъвалыкларыбызны, дәрәҗәләребезне һәр вакытта арттырып, шушы Рамазан аенда мөмкин кадәр ничек кулланып була, шуны кулланып, Аллаһ Раббыбыз каршында дәрәҗәләребезне арттырып, ахирәттә дә үзенең биек җәннәтләренә ирешүләребезне Аллаһ Раббыбыз насыйп итсә иде.